Муси пуси сені яратам, Муси пуси сенің ярың болам. Жәвит менен Зульфия Шакировлар үйләнешкәндә дә икенче көнне Зульфиясы чакыра икән. Жәвитем, матурым, шибәрем, кил әле монда, сөйләшик әле тормыш турында. Әгәр минем җаулыгым менә булай алдан бәйләнгән булса, абыстайларныкы кебек, миңа андый көннәрне ярамый, килмә яныма. Әгәр арттан бәйләнгән булса, хатыннар кырда эшләгән кебек, андый чакларны эт булып кайтам гастрольләрдә, андый көнне дә килмәси минем җаныма. Ә инде җаулыгым булмаса, кил, көне буе була мәхәббәтем сиңа. Ярар, Зульфия зараза, хәзер син тыңла мине монда. Әгәр мин трусикта ваннадан чыксам, син җыкла, мин дә җыклармын, ятырмын усырып яныңда. Инде трусиксыз чыксам ваннадан, исерек дуңгызлык булып кайтканмын камиттә. Андый чакларны миңа бәрабәр. Син җаулыгыңны ничек кайсы якка уйлагансың бәйләргә? Муси-пуси яратам, Муси-пуси синең ярың булам.